Қадірлі тамашашы, бүгін жюрида йылдызлар. Фәрит Таишев, эшмәкәр, продюсер. Білмем неге сені шулай кірәшінлер яратам екен. Нық яратып алқышладылар. Шулай оқ артист, әйдет, Данир Сабиров. Мен бит әзірләдім, тағын яңаны. Данир. Данир артист, пародист, юморист, культурист, таксист. Рифмалар шәп бүгін. Ну, біз барыбызда таксист. Ғайләні үртесің бит. Значит, таксист. Данир Сабиров. ТНВ каналы олы барышысы Ойвас радиосы телеграм каналын бұлдырышысы Ойвас Садыров. Жыршы, дүрт бола әнесі. Ол точно Рамиль Агдеев түгіл. Блогер Лилия Хайруллина. Хамид Айда Шояр топшыруның жетекшісі. Яратқан жюри ағза біздің. Рамиль Агдеев. Так, жюри білен тоныштық, тоқымнар білен тоныштық. Зал, сіз мұндамы? Мұнда, қарағыз әлі ненді. Шәп зал бүгін. Так, ойынны бошларға да бұла. Әмәді ләкін біздің традиция бар шынды, еме? Бұл сөздерсіз біз бір нешікте бошлай олмайбыз. Тоқымнар, біз бұлдырабыз. Рәхмәт. Олға хәм кетебіз сәхненің ортына. Зұр рәхмәт, ұзатам тоқымнарыны. Қаршы олығыз Әлмәт этапының жеңушілері Ознакай районынан Нәзәк тоқымы. Қаршы олығыз. Yorsu yürek bizning tanda, shiksiz bu bizning jonda, tarihi bor bizning qonda, qatar olg'a, olg'a, olg'a. Selam dostlar, sizden karşınızda Onasına Kaydan Mezek komandası. Olmaz. Bizga narsadir jitmi. Nerse jitmi? Massa jitmi, Massa. Bey, massa jitmegəşlər olaysa, Aynur, şıq ayda. Mənimdə basıb duralım. Неге? Жил şu яқтан ise мен көзіне көремей. Қаралын ендеші бәрке. Менің қыз болырсың. Yok, мен тілемейм. Бір қыз да менің қыз болырға тілемеді. Olmaz. Qarali. Hazır nəsəşləyibsən bu xalq bilən? Nəsəşliyimiz. Başlayımız! Dostlar, көз алдына кетіргіз түзіліште болған хәл. Düşlərімə görəli bir. Жігітлер, менің сізге неше тапқыр әйткенім бар. Бұл түзіліш опасный производственный объект. Кейігіз касканы башларыңызға көп мүйретіп бұлайынды. Әстағафирулла. Сақ болыңыз, кирпішлер! Düşlərімə görəli bir. Ознакайда бандитларға да жеңіл түгіл. Абай, тоқталы. Нәрсе жігіттер, проблем бар ема? Yok, ғафу етегіз. Стоять! Келігіз мұнда. Так, сен, бәр мұны. Нешегенде? Бәр дейдем. Сен аны бәр. Сен аны. Әқадыр бір тұқтаусыз.
Так, стоп. Қызық түгін. Так, сен давай убаны. Нешек енді? Оп дейдім. Сен аны оп. Сен аны. Қазір бір тұқтаусыз. Қазір айдағыз мәхаббаттан нәфретке бір адым. Онсы нешек бұлайынды тоғын? Убәсің, бәрәсің. Әлі? Ай, абай, әлектің мі? Убекіз ана! Достар, сіздің қоршығызда Ознақайдан мәзәк командасы болды. Достар, ойынның озағында шуны айтасы келе. Әйді шойыртта мәзәк оларға тейіш. Рахмет! Рахмет Ознақай, мәзәк! Мәзәк болды ма? Мәзәк болды, олқышлар. Рахмет аларға. Так, алар бірінші таптыр. Сіз әйде, көрсетігіз смайларығызны. Олар білмейлер бейді. Міне, молодец, Рамиль күлі, біздің күлі Фәрит, біздің... Так, біздің күлі Лилия, Хайруллина, Лилия, һәм күлі Данир Йылмая Ойбас. Шәп болды бұл. Дүрт күлі атырған смайл, һәм бір Йылмая атырған. Ярый, рахмет Ознақай, ұзатам. Әйде шойар тарихында бірінші топыр бұғай бұл қал. Әйме? Бір сөзде болмады. Ярый, дәуам етәбіз. Біздің партнерларыны оқиым, сіз олқышлысыз, рахмет әйтәбіз. Біздің партнерлар Татарстан Республикасының шоянар һәм топқырлар ұйышмасы оларға зор рахмет. Шулай ук партнерыбыз бүтін дүния татар ешлері форумы. Devam etəbiz. Səhnədə Qazan meditsina külliyetindən Yaratam takımı. Qarşı alığız. Hayırlı kişiler, sizin qarşınızda mediklar. Eydə şayırtıl qorqını şoyan, şuna biz bunda mediklar керек деп ойладық. Gitti! Көз алдына кетіріңіз даруханада болған хәл. Исәнмісіз, доктор рецепт yazған еді? Сенсіз. Мен бит мұнда бір нәрсе де аңламайым. Ше, сіз аңламаш кім аңлар атешінде аны? Доктор, исәнмісіз? Сіздің yazығызымда аңламадылар. Голосовойғына яздырып жіберіңіз әлі. Сәлем. Нешік аңламайсыз енді? Мында аққа қара білән yazылған бейт. Галу перделі филанада сөкілімі қайтығырын, пете-пулі петелер, һәм гала пер-пер-перді көліп өтірін. Сон баштан оқшылай тірген дүйдана. Так, коллегалар, жиылдық. Ойын алдынан жюриларның анализларын алған етмейді. Нәтижелер келіп жеткен. Қоя қарай қалем. Ойвазның қуанында кислород кемеген. Нерсе болды екен? Ну, кислороды кемеген түрін мұнда дұршынылы болғаш. Так, Данир Сабировның ош қазанында нендейдер патология барлыққа келгендей. Ош қазаны? Онарда өтпілов қазаны қайнай. Так, Фәрит Тайышы, сізге сұраулар жоқ, сізде барсы да бек яқшы. Ләкин сізні уролог консультацияға азып қойған. Сің дүрт балағыз бар. Консультация сұрай, мастер-класс аламды. Сіздің қаршығызда Қазан медицина күллияті еді, рахмет.
Eydegіз, житкерек. Бұйырып, алқышлыйбыз, Медиклар, Йоратам. Шынды матур исім, тақымның исімі. Йылмая Рамил, Йылмая Фәрит. Йылмая Лилия. Мұң сулана біздің ойвас, хәм уйлана, икіләне қазір. Күлі! Врачларға қоршы бар беймәлі. Так, Қаберса көрішірбіз. шоққаттырдың. Демек, 3 йылмая тұрған смайл, 1 күлі тұрған һәм 1 мұңсу смайл. Ойбас. Шунысы ғажап, міне сіз фестивальда бик әйбәт шығыш жасаған едіңіз. Әлі мен қатырлайым, сіз Қазан лигасында да бик әйбәт шығыш жасадыңыз. Шоңа мен күпні күттім сізден. Ғажап, сіз күпні бұлдыра аласыз, шоңа күрә сізге зор үміт ышаныш ептешлер. Рәхмәт Ойбас, рәхмәт жюри әгзаларына, рәхмәт Яратам тақымына. Зор рәхмәт сізге ұзатабыз. Келесі тақым Қазаннан, шулай Қазаннан, Хади Тоқташ исеміндегі 27-ші Тотар гимназиясынан теге ни тақымы. Қаршы алығыз! Мен сізді иғлан етмеймін де, просто менің бір гіне сұрауы бар. Енді неше ел ойнайсыз? Бір гіне сұрауы бұршы, мені гіне түгіл ол, телевизор қараушыларының да бұршыдыр. Теге ни? Нәрсе ол? Теге инде, теге ни? Нәрсе? Теге инде, теге. Ну, теге оңладығызdır бет. Комментарийларда yazығыз, оңладығыз мы, yok mu? Тағын берем ол сұрауыны аларға, yok mu? Яра, рахмәтләрігізін әйтігіз. Рахмәтләребезне белдерәбез үзебезнең гимназияның директорына, Хысындинова Люция Хадиевна, һәм безнең бик яраткан җитәкчебезгә Ахатова Лия Морисонага. Зур рәхмәт барыгызга да. Әйдәгез, алга. Алга. Әйдә шаяр! Гламур чулпан залы! Гламур! И активен. Bu jüride oturur. Это важно. Сәлем Казан! Сезнең каршыгызда Тегени командасы. Ниһаять, без әйдә шаяртта. Руслан, син нишлисең? Ник сайлаулар үтті, мен тауыш берем. Сиңа 18 юк бит әле. Зато тавышым бар. Дуслар, сіз бәрәңгі қоздығыз мұсын? Менә доказательство. Нәрсә? Мин шүпләдем. Сезнең каршыгызда Мистер Мини. Мистер А, мистер Тюра. Миниатюра! Күбегез беләсездер, җәй көне мәктәп балалары официант булып эшкә урнашалар. Күз алдыгызга китерегез Нурминскийның туенда. Официант, су китерегез әле. Үзен алып кил. Сіз бүгін эшлисезме, юкмы? Эшләмәсәгез, мин сезгә түләмим. Без болай да түләп кирдек. Давай, Нурминский! Сез беләсезме? Элвин Грей Каракалпакстанда ат казанган артист исемен алган. Ничек алды буланы? Менә карагыз. Безгә исемнәр кирәк түгел. Алар бездә булай да бар. Hürmetli tamaşaçılar. Сездән кирәк алкышлар. Рәхмәт сезгә тамашачы, шат без сезне күрергә. Шаяртырга сезне килдек, без Тегени сәхнәдә. Вирус шикелле йөрибез, килдерәбез сезне дә. Мәскәү түгел, Кытай түгел, Made in Tatarstan. Сезнең каршыгызда Тегени командасы иде. Рәхмәт! Тегени! О! Дүрт!
Күле тұрған смайл көтер. Һәм бір елмая тұрған. Лилия Хайруллина. Лилия, иде. Миңа бик ошады. Энергетика бик шәп сизелеп тора. Уянып киттек. Тем более мында 4 балаймы. Һәм бик актуаль темаларга мәзәкләр ясаганнар. Шуңа күрә миңа бик ошады. Рәхмәт Лилия Хайруллина. Так, рәхмәт жюри әгъзалары, рәхмәт тегени. Әйдәгез, озатабыз сезне. Нәбит, бүтін мәктәп мында жиылған. Так, ғадәттәгечә экранға қарайбыз. Безнең Telegram каналға язылыгыз. Әйдә шаярт уйнар Татар лигасын, гомумән Татар лигасын, татар юморын яраткан кешеләр өчен бу Telegram канал. Тулы тапшырулар, кыска үзүкләр, афишалар, хәбәрләр, приколлар барысы да мында булачак. QR-код экранда язылыгыз. Рәхмәт сезгә. Без дәвам итәбез. Киләсе такым безнекеләр дип аталар. Беләсезме кайдан алар? Ширмешәннән. Сәлам дуслар, сезнең алда безнекеләр Ширмешәннең Ч хәрефе амбассадорлары. Чынлапмы? Чып-чын. Қаршалығыз микрофон білен туған Ширмешән районының главасының офисінің сіңлісінің апасының жүздесінің туйын алып барған Ринат Гарифуллин өзі. Әрлі кеш, дуслар барыңызға да сәлем. Бүгін біз матур гына бір бәйрәм эшләп киләбез. Менә минем белән бергә Данир Сабиров та әнә ул күрәсмәнә шунда утыра. Данир, булганы кулыңны. Әйе, менә бик әйбәт егет белә ул мине шуңа күрә эшлибез без бергә. Бик зур рәхмәт. Ринат, син монда нишләп йөрисең? Соң нишләп йөрим? Әйдә шаярны ТНВ каналында күрсәтәләр. Үзем реклама итәргә килдем. Нәрсә әллә? Айваз юкка гына йөриме? Менә һәрбер районнарда була бит шундый актив егетләр. Туйлар, юбилейлар алып бара торган. Менә шул инде ул. Кадерле тамашачылар, әйдәгез әле барыбыз да уң кулларыбызны күтәрәбез. Хәзер менә шулай әйдәгез әйдә уялып тормыйбыз. Бик әйбәт. Хәзер көтегез, яме 2 генә секунд. Пост. Ринат Гарифуллинны тамада итеп, барысы да сайлый. Рәхмәт бик зур, хәзер тәнәфес. Очрашуларга хәллегәме? Бу шыгып киткәндә, әйдәгез әле үзебезнең мәзәкләрне күрсәтик әле. Әйдәгез әле. Шәһәрдән тайырга, авылда, тынычлык табырга. Авыл халкы ышып бара торган вертолетны күзәтә. Карагыз әле, кара. Рөстәм Миннеханов Казанга кайта. Эй, танда, пускай тәпләп не делают. Ишетте бугай. Ник алай дисең? Безнең якка табайша. Башыгыз. Шәһәрдән тайырга, авылда, тынычлык табырга. Бер кичне Фәрит Таишев белән Илдар Хакимов күрештеләр. Сәлам. Сине ишек чыгардылар. Йоклаттым. Фәрит! Булмады иртә, күршебез китте. Фәрит бит син бар. Шәһәрдән тайырга, авылда, тынычлык табырга, авылда, табигать янына. Авылда сайлаулар ничегрәк уза икән? Алло. Гөлнар, минем өчен сойларсың әле яме. Сыерымбыз аулый бит. Без проблем. Исәмсез, миңа да бланк бирегез әле. Синең өчен әниң сайлап китте бит инде. Кемнеке сайланмаган? Ой, мә Нәҗип абыйныкы. Мә Сабитныкы. Әмма булсын бар килеп йөрми инде ул. Ашыкма, анда кеше бар. Так, мынсын калдырам, буларын алам. Мин гаепле түгел, монда Озон да бар. Шәһәрдән тайырга. Ахырдан инде шуны да әйтәсе килә. Күптән түгел Әлмәттә чыгыш ясады мод. Безнекеләр жмот. Вот. Сезнең өчен безнекеләр.
kuş soğu Mine kitem indi kitem senin zəngər Mında min bit, mında kilmegiz. Eydəgiz olqışlayımız. Malatsi, əfərin. Əfərin. Kırmışan, biznikiler. Mişerler mında var mı? Alarda mişerler bit. Hatta bolsalar da qarağız әле. Bunlar şiuğidandı. Siz birinci konsertта bulmadınız, değil mi? Niye basmadınız? Потому что şirmişenler bulmadı. Dürüst. Ярый, рәхмәт, безнекеләр, рәхмәт, мишәрләр. Жюри әгъзалары, сездән смайлар, сездән нәтиҗә, чыгышның ниндидер нәтиҗәсе көлә, Фәрид көлә, Рамил көлә, Лилия һәм елмаялар Данир белән Айваз. Рәхмәт. Әйтер сүзегез булса, сез микрофонны алыгыз, мин Все, рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт сезгә безнекеләр. Озатабыз. Дәвам итәбез. Зал, тиге әллә йоклап киттегез инде. Дәвам итәбез, әйдәгез көчлерәк алкышлар, уянабыз. Киләсе такым Филология һәм мәдәният ара багланышлар институтыннан Дилүс улы такымы. Каршы алыгыз. Бу дөньяга Дуровка караганда күбрәк бала китергән. Ул юк диде, шуңа күрә Бурага Шивитне чакырырга булдылар. Аш вакытында муллалар да аның янында якынрак утырырга тели. Дилүс улы исәмез. Biz barısını син теләгәнчә әзерләдек. Ладно, мәгіз фатир ашқышым. Нәрсәгә генә әзер түгел, бір-икісі арқасында общежитиесіз қалған студентлар. Барығызға да сәлем, менің исемім Дилияр һәм мен Татфактан. Әйе, мен бір өзім шығыш ясым. Чөнки менің командаға пастель ошағына әләгіп бола. Но күргәнегезчә, мен әлі бір өзім Менә сиңәме Татфактан да укытучылар килгән икән. Әйе, мин гомер буе бер үзем. Менә бу мин мәктәптә. Әйе, менә бу мин Рамил Закировның концертында. Юк, бу ялгышлык түгел, аның концертларына чынлап та кеше йөрми. Хәзер телеграм ботлар бик популяр. Ул телеграм ботлар миндә дә бар, менә. Әйе, мин әле монда да бераз акча эшлим. Менә күптән түгел сайлаулар узды. Мен калса ул сайлауларда безнең әкият персонажлары да баллотироваться итә алырлар иде. Менә. Былтыр сөйләгәнне быел сорамагыз. Менә, сыр тотмас үрдәк. Миңа ышана аласыз, сүз бирәм. Менә, кәҗә белән сарык, баш белән җавап бирәбез. Миңа калса мондай кандидатлар булса, сайлауларга да кешеләр йөрерләр иде. Мен алганда Туктале Дилияр. Менә бу ашкычлар безгә ярамады. Ну, конечно, ярамады, чөнки шоуда Дилүс улы белән фатир эзлибез. Ох, ничек мин аларны эләктердем, Так, менә син Рамил Агдеевка барасыз. Өенә түгел, Шалт Мөхәммәтҗанга да кешеләр җитми. Дәгез, Айваз Садыровка. Име ул хәзер, бераз сакланыгыз, яме ул хәзер радиодан киткәч тәртипсез. Менә, булды да инде. Туктале. Лилия Хайруллинага кем барасың? Син нәрсә? Миңа да кайдыр кунасы бар бит.
Соңынан нәрсе айтасым келген еді. Сіздің алдығызда гений, миллиардер, плейбой, филантроп, риэлтор, мастодонт еді. Но списокта атаған нәрселер жетмеді, өзіңіз ойлаңыз. Рахмет. Сен өзгере аласың. Бұл да жетті, сен қазір өзгере аласың. Әлі ясасаң бір қота сен өзгере аласың. Келу сула. Татфак. Татфак мында бар ма? Мында қунасыз да? Мында ғана қунағыз енді. Так, Рамиль. Сұрапта тұрмады сразу. Күлі Рамиль, күлі Фәрид, күлі Лилия. Бұл стандартный бошлана, стандартный шылай. О! Барысы да күлі. Хәтті Донир білән Ойбас да күлді. Шыннан да күлдірттім ол сені Ойбас. Или нәрсе болды? Күлдіртті. Ник дегенде, ғыммен міне Делиярның аның өзіншелігі шында, аның плотность зор. Ол аның шаяруы көп дегенде 30 секунд ішінде тұрмышқа аша. Қалғандарының нешектір әзірлік бар, қалғандарының хәтті миниатюраның ақырына қадар көп мүдіріп күтіп отырға керек. Әлі келіп шықмасқа мүмкін. Делиярның аның 30 секунд ішінде 1 шайыры, 2 шайыры, 3 шайыры. Һәм шул рәвештә ул тонуста тота. Шуннан менә әзрәк кенә инде йокыга тала башлаган тамашачылар да журналда уянып киткән кебек булды. Делияр яхшы уен һәм яхшы темп күрсәтте. Молодец. Ләкин син әле күпне булдыра аласың. Миңа калса синең стратегиядер алга таба син көчне тагы да нәкъшын спортчылар кебек үстерерсең. Уңышлар сиңа. Рәхмәт жюри әгъзалары, рәхмәт сезгә тамашачы. Дилү сула. Хәм бүгінгі сәлемләу бәйгесін тәмамлый. Легендар тоқым, Крәшіннәр жиылма тоқымы. Қаршы олығыз! Бұл жырымыз білән нәрсе айтасыбыз келді. Құрметлі командалар, легендар жырларына келді-кетті сөздеріңіз білән бұзмағыз енді, пожалуйста, Сахнада Крашинер. Крашинер, біздегі 3 мушкетері көбек. Атос, Портос, Арамис. Мен Лия Морис. Точно. Дуслар, шундай сөз йөрі. Имештір Крашинерні район главасы тарта, аларны сүрәп бара, хәтта жюрилер белән дә сөйләшкән дип. Дуслар, конкретно әйтегез әле кайсы район главасы ул? Үзе безнең дә беләсе кидәйп килә бит. Вот именно. Біз бит әйдә шаяртның иң җырлы торган командасы. Берәр җыр бармысың? Бар ул. Җырла. Җәйге отпуск турында. Җәй буе эшләп, акча тупладым, һәм кызны алып киттем диңгезгә, килеп җитүгә, ул мине ташлады, аңламассың инде хәзерге кызларны. О, море, море, Камское море, ул да бит море. Булды, Дима, тынычлан. Хәзер кәефене күтәрәбез без синең. Китте! Калтырап интеккән кеше врачка килгән. Исәмсез, Шушы кулны төзәтергә кирәк инде, яме? Юк, бу минем хәмәк дал бит торган. Монсы белән нормально. Менә монсын карарга иде. Әллә нәрсә эшле шунда, доктор, Күбегез белмидер, Салават Фатхудинов уколлардан курка. Күз алдына китерегез, Салават абый укол ясады. Точно уртмыйбы? Точно. Юк, тукта, ожыкма. Әйдә, беренче Альфредка ясап карыйк, батып карарбыз. Без аңа 8-не ясадык бит, менә йоклап та киткән. Да, дулатты. Обеззараживать итим әле башта. Аракы что ли? Әйе, спирт. Юк, аракы кирәк түгел. Аракыдан туктадым. Әзрәк организмда ялыктыра кирәк. Виски давай. Нинди виски инде Салават абый? Тукта.
Мұншаға кірге ярый ма? Әйе, ярый. Сауныға? Ярый. Шабынырға ярый ма соң? Ярый дедім бит инде. Теге мұншаға кіріп, үсті мұншаға шабынып, ышқынып отырға бұлай, бе? Ну неше тапқыр қабатларға бұлайынды салауат абый. Ярай! Йоп, жылдайық. Альфред, мә, тут, если что, самооборона дейсің. Самооборона, давай! Құрметті достар, әйде шаяртыл міне зур бақша. Біз шул бақшада тирес кебек. Бірер ел шығармасаң, как-то уже не то міне. Шаяртабыз татарша, ша-ша-ша-ша-ша-ша. Қолатисінер ұрыша, ша-ша-ша-ша-ша-ша. Бізден соң шыға орша, ша-ша-ша-ша-ша-ша. Қоршалығыз орша. Kreşinler! Kreşinler ул бит инде бренд дип әйтергә була, әйме? Бер Kreşinнәрне барысы да белә. Әйме? Так, әйдәгез күчәбез нәтиҗәләргә. Көлә Рамил, көлә Фәрит, көлә Лилия. Көләләр барысы да көлә торган смайл күтәрделәр. Зур рәхмәт. Әйтәсе сүзегез бармы? Или күчәбезме икенче бәйгегә? Фәрит, бик кызык, бик күңелле, бик шундый көчле чыгыш имен. Миңа бик шады. Әле бит шундый юмордан башка бит алар шундый көчле музыкаль яктан да көчле чыгыш ясадылар бит. Нәймә шундый матур җырладылар. Сез просто супер. Бик ошады миңа. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт Фәрит, жюри рәхмәт, Kreşinнәр. Зур рәхмәт сезгә. Так, дуслар, моның белән безнең беренче бәйге, сәламләү бәйгесе тәмам. Шуңа күрә барлык такымнарны чакырабыз сәхнәгә. Каршы алыгыз! Киттек. Әйдәгез башлыйбыз. Гадәттәгечә безнең Фәриттән башлыйбыз, име? Теге уенда да Фәрит башлады бугай. Фәрит Таишев. Хайда. Әйдәгез минем иң яраткан җырчымның Ландыш Нигъмәтҗановның җырын дәвам итегез. Тем более ул якында гына. Әйе. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Конечно синдә. Миндә гаеп булмас бит инде. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Тим тивегә яңа җырчылар килерме? Так, яратам, тагын бер тапкыр. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Белмим, үзе күрсәтер инде. Рәхмәт! Рәхмәт такымнарга. Әйдәгез. Рәхмәт Фәрит. Дәвам итәбез. Кем безнең? Ну, Рамил, синме? Лилия? Айбас? Айда Айбас, может. Әйдәгез. Айбас Садыров. Әйдә Айбас. Біздің яраткан YouTube-ның тезлігі кемегеннен кеми, бірінші каналына да қазір қарауы шейтін әйді. Бір түркім блогерлар YouTube-ны ябып қойсалар, қоя барырлар, нәрсе эшләрләр. Бик әйбәт булыр. Телешарында рекламалар булмашы янда. Медиклар яратам. YouTube жан тәслим кылса блогерларны эшләр. Блогерлар, ладно, біз кішін неше кетеміз onlar. Менә әйбәт. Kreşinнәр. Рәсәйдә YouTube-ны япсалар, блогерлар нишләр? Белмим, Kreşinнәр шәм куяр. Рәхмәт Kreşinнәр, туктатабыз җавапларны. Так, рәхмәт Лилия, без күчәбез Рамил. Рамил Агди. Да, хәерле кич. Тагын бер тапкыр. Менә шундый уй башка килде. Менә безнең мишәрләр Шүпрәлдән килделәр, әйме? Ул Татарстанның бер ягы. Ширмешәннән мишәрләр килде. Татарстанның икенче ягы вообще. Һәм инде шундый сорау туды. Мишәрләр алар кайдан барлыкка килде вообще? Мишәрләр кайдан барлыкка килде?
Рамиль, ну біз крашенлер белән не разобрались әле монда. Сез мишәрләр. Яхшы. Там-там-тарарам, там-там-тарара. Туктатабызмы? Дилярның юк. Бу жауапта туктатык. Рамиль Агдеев, рәхмәт. Әйдәгез тагын сюрприз. Тагын бер сорау. Моннан карасаң, сез бишәү түгел, 6 сыман. Шуннан әйтәм, Фәрит янында хатыны Ландышның Баджанова. Әйдәгез әле, Ландыш, сездән дә бер сорау булса, бирегез әле зинһар өчен. Күп утырдыгыз, күп карадыгыз, бер сүз дә бирмәделәр. Сөйләшегез, әйтегез безгә. Сорау бирегез. Ландыш Нигъмәтҗанова. Хәерле кичләр. Шуннан да бер идея туды. Мине бер сорау гына борчый. Нишләп Фәрит жюридә утыра, ә мин юк? Нишләп Фәрит жюридә утыра, ә Ландыш юк? Нишләп Фәрит жюридә утыра, ә мин юк? Потому что сез хәзер басып торасыз. Рәхмәт, крәшеннәр, безнекеләр. Ширмшан. Нишләп Фәрит жюридә утыра, ә мин юк? Әллә гаеп синдәме, әллә Фәритеңдәме? Борчый торган сорауга, әйдәгез. Нишләп Фәрит жюридә утыра, ә мин юк? Сез булай да декретта зак утырдыгыз. Рәхмәт, Ландыш. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Хәзер инде күчәбез нәтиҗәләргә. Сул яктан такымнарны атыйм, сез бер адым алга ясагыз, ярыймы? Так, башлыйбыз. Казан медицина көллияте Яратам такымы. Так, 3 елмая торган смайл, 1 көлә торган смайл, 4 елмая торган смайл. Демәк, 4 елмая торган смайл һәм 1 көлә торган. Рәхмәт. Дәвам итәбез, крәшеннәр. Барлык жюри әгъзалары да көлә торган смайл күтәрә. Тигени. Рамиль көлә, Лилия көлә, елмая Фәрит. Елмая Айваз, демәк, һәм көлә Данир. 3 көлә торган смайл һәм 2 елмая торган. Так, Азнакай, Мәзәк. Айваз елмая, елмая Рамиль, елмая Лилия, елмая Фәрит һәм көлә Данир. 1 көлә торган һәм 4 елмая торган смайл. Һәм инде безнең, һәм инде түгел, икәү бит әле, 2 команда, 2 такым. Ширмешәннән безнекеләр такымы. Көлә Рамиль, елмая Айваз, елмая, калганнары елмая Данир, Лилия һәм Фәрит. Демәк, 1 көлә торган һәм 4 елмая торган смайл. Һәм инде Дилүс улы, Дилияр. Менә шулай, бер үзең булганда шулай сорап була. Барлык жюри әгъзалары да көлә торган смайл күтәрде. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Хәзерге вакытта безнең счетный комиссия счетлый балларны, нәтиҗәләрне белер алдыннан, игълан итер алдыннан сезгә сүз. Кем башлый? Сез микрофонны алыгыз. Фәрит Таишев. Жюри әгъзалары арасында иң яшь буларак беренче булып сүз әйтим әле. Беренче чиратта сезгә барыгызга да зур рәхмәт сүзләрне әйтәсем килә, чөнки чынлап та менә күпме рәхәтләнеп утырдым. Менә эш түгел бу, чынлап та менә рәхәтләнеп, ял итеп күңел ачып утырдым, көлеп. Зур рәхмәт сезгә. Сез инде менә күп көч салдыгыз, менә әзерләндегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде менә оештыручыларга да, тамашачыларга да бик зур рәхмәт һәм инде калган жюри әгъзаларына. Сезгә дә иптәшләр, сез молодцы. Рәхмәт сезгә бик зур, барыгызга. Рәхмәт Фәрит. Син теге столбуллашкан сыман. Рәхмәт, менә куйдым, барыгыз. Барыгыз, саулыгыз, барыгызга да сәлам. Рамиль Агдеев. Юк. Әйдә Рамиль Агдеев. Так, бу юлы
бу юлы ауыррақ болды сыман тәмәріс. Лекин бары бір күлкі моментлар болды. Дилияр, һәм инде крәшіннәр үзләренең тәҗрибәсен күрсәттеләр, әдәк соқыштық командаларға. Лилия Хайруллина. Барығыз да ашисыз, тек менә біраз жетмеген жерлер бар, тырышырға керек. Гел яхшы балалар гына куеп булмый бит инде. Алга барырга максат булырга тиеш, мотивация булырга тиеш. Біраз тагын тартырсагыз, бөтенегезгә шундай елмайлар куербыз киләсе тапкыр. Бик зур рәхмәт, бик кызыклы, мен шундай миңа шундай рәхәт сезгә карап утырырга көлеп, кайфларны күтәрәсез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт Лилия Хайруллина. Дәвам итәбез. Данир Сабиров. Сүз юк инде шарланган инде крәшеннәр һәм менә Дилүс малай булды мәле? Әйе, улы. Калганнарга инде әле тагында, һәр уен ул үзенекен таләп итә. Бу уен дәвам итә мәле монда нәрсә? Разминкада ул, әйе. Үзенең дөньясында. Әйе. Ул хәзер монда түгел. Шуңа күрә, айрым аларның әзерлекләре һәм көчле икәннәре аерылып торды. Шуңа күрә калган сез әйтмешли такымнарга да телим инде тагын да яхшы дәрәҗәләр алырга. Алар кебек менә. Рәхмәт, Данир. Рәхмәт, Данир. Айваз Садыров. Беренчедән, тамашачыларга зур рәхмәт, сабыр булып утырганыгыз өчен. Чөнки сез булмасагыз, командага былай да кыен инде чыгыш ясарга. Менә сезнең энергетика, сезнең алкышлар аларны дәртләндереп җибәрә. Нинди гадәтсең бу егетне? Мен сөйли башлагач керә дә китә. Нәрсә әйтәсе килә? Шуннан да Әйдә Шаярт, ул шундый гаҗәеп уен. Менә уен яңа сезон башланганда, гомумән ниндидер ставкалар ясый башласаң, бу команда отыр кебек, икенче команда отыр кебек. Ләкин шуның белән дә кызык һәм күңелле, анда көтелмәгән булырга мөмкин нәтиҗәләр гомумән. Финалга чыкканда тагы да кызыклы ярыш, тагы да кызыклы интригалар. Шуңа күрә әле нәрсәдер әйтергә, алдан нәрсәләр фаразларга иртәрәк. Барыгызга да зур уңышлар. Әле сезон башланып кына китә. Сезон уңышлы башланды. Әйдәгез безгә шәп уен күрсәтегез шушы сезон буе. Зур рәхмәт барыгызга да. Ура! Айваз, сөйлә пока, сөйлә тагын. Әзгенә сөйлә. Всё, кирәк түгел. Рәхмәт. Рәхмәт, Айваз Садыров. Так, нәтиҗәләргә күчәбезме? Әйдәгез күчәбез. 5-нче урын. 5-нче урын ул үтә димәк. 5-нче урын. 5-нче урынны яуладылар Казан медицина көлияте Яратам такымы. Алкышлар аларга зур рәхмәт. Бик шәп чыгыш ясадылар бүген. 4-нче урын. 4-нче урында безнең Шербешаннан безнекеләр такымы. Так, 4-нче урын. Котлыйм. Котлыйм сезне, кара. Сез үттегез. 3-нче урын. Азнакай, Мәзәк. 2-нче урын. 2-нче урында безнең Тегени. Менә бит. Котлыймаларны да һәм инде 1-нче урынны яулап, туп-туры ширек финалга Дилүс улы һәм Крәшеннәр такымы. Әйе, дуслар, зур рәхмәт сезгә. Шуның белән безнең 2-нче уеныбыз, 2-нче концертыбыз тәмам. Килгәнегез өчен, караганыгыз өчен, көлгәнегез өчен, телевизорда караганыгыз өчен зур рәхмәт. Жюриларга рәхмәт, такымнарга рәхмәт, залга рәхмәт. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз. Пока-пока.